җырның авторы Мәүлия Назымова, Калтай авылы шагыйрәсе. Аның шигырьләренә язылган җырларны Татарстанда, Башкортстанда яшәүче артистлар башкара. Ә монысы исә Калтай мәдәният йортының шатлык ансамбле. Төрле бәйгеләрдә катнашабыз. Район, край, мөселман илендә булдык инде. Мөселманский мирда район күләмендә үткәрелгән бик шагыйребез Тукайның бәйрәмендә булдык инде. Катнаштык һәм инде 3 номинациядән дә беренче урыннарны алып кайттык. Шатлык ансамбле 2015 елда ук оештырылган. Ул вакытта авыллар буенча концертлар куеп, шул акчага 3 комплект кием алалар. Баштарак нигездә спектакльләр куйсалар, хәзер аңа өстәп җырлыйлар, бииләр, мөнәҗәт тә итәләр. Барыр җирләребез ерак, әгәр иман белән үтсәк, булыр иде урынымыз ма. Бу Пермь крае Октябрьский мөхтәсибәтенең Әри, Түс һәм Калтай авыллары мәхәлләсе 1997 елда оештырылган. 2004 елда элекке фельдшер-акушерлык пунктын мәчет итеп үзгәрткәннәр. Ә инде соңрак яңа Аллаһ йорты кирәклеге ачыклана. 7 ел төзелеш бара. Аен Казаннан кайтарталар һәм 2017 елда өр-яңа бинада Ихлас мәчете ачыла. Халык бик иманлы, дингә тартылалар, ышаналар, Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә ышаналар. Инде китаба куелган, инде куелып тора, менә якын килеп китәлмиләр. Бик хәзер укытулар, шуның өчен без укытуларны башладык. Иске мәчеттә 17 елда укуларны башладык. Һәр елны безнең апалар һәм балалар укырга киләләр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-рахманир-рахим. Шәкертләргә 37 ел мәктәптә татар теле укытып, лаеклы ялга чыккан Газимә Нафыйкова белем бирә. Дини дәресләр инде иске мәчеттә үк башланган. Унлап укучы йөргән. Гарәп графикасын өйрәнгәннәр инде, дугалар ятлаганнар, төрле дини бәйрәмнәрне уздырып киләләр. Ә инде яңа Аллаһ йортына күчкәч, шәкертләр тагын да сөенеп йөриләр икән. Бу мәчеткә бик шатланып, сөенеп килдек, чөнки иске мәчеттә миш ягабыз, анда салкын чәйде, ә монда идән дә җылы, өстә дә җылы, бик рәхәтләнеп балалар белән эшли башладык. Балаларның иң яраткан эше монда намаз уку булды. Аннары инде без сүрәләр ятлыйбыз, тәҗвид өйрәндек, пәйгамбәрләр тарихы белән таныштык. La ilaha illallahna әйти. Улы яшьтәгеләр дә мәчеткә дин дәресләренә бик теләп йөри. Алар өчен 3 еллык уку программасы уйланылган. Укулар октябрьдән апрельгә кадәр шимбә көннәрне бара. Һәр курста 18-20 шәкерт. Монда без үткәрдек район күләмендәге ураза бәйрәмнәрен үткәрдек, менә Коръән уку бәйгеләре үткәрдек. Гелдә һәр елны бер бәйрәм, зур бәйрәм итеп район күләмендә безнең авылда үтә бара. Ихлас мәчете халык җыелышып аралаша торган үзәккә дә әверелгән. Үзләренең Мәрьям дигән ансамбле дә бар. Алар арасында төрле хезмәт кешеләре, эшлиләр дә, дин сабаклары да алалар, мөнәҗәтләр дә итәләр, төрле дини конкурсларда да бик теләп катнашалар. Агадыр күзеннән яше. Эльвира Хөснетдинова, татарлар, Пермь крае, Калтай авылы.